Hayırlı erте, Tataristan Devlet Teleradyo Kompaniyası Tatar tilindagi topshiriqlarini boshlab jibari. Studiyada Oniya G'ibadullina. Tataristan yangiliklarını ko'ngilli xabardan boshlaymiz. Qozon Kremlinda ma'lumotlashtirish ham ilm talkasida ishlovchi 29 xizmatkarga davlat bo'laklari ham rahmat xotlari topshirildi. Bo'laklov tantanasi 8 mart bayramına bag'ishlandi. Rustam Minnixonov barısında yaqinlashib keluvchi bayram bilan qutladi. Ham hunarning muhimligini belgilab o'tdi. 2022-yil Tataristanda sifrlashtiruv yili. Sifrli texnologiyalar gражданlarning turmush sifatini ko'tarishga yordam etadi deb oshizqladi u. Вы своим профессионализмом вносите весомый вклад в социально-экономическое развитие нашей республики. И несмотря на сложность и ответственность своей работы, остаетесь нежной и прекрасной половиной нашего человечества. Шулай ук якынлашып килүче күркәм бәйрәм уңайыннан Татарстан президенты федераль һәм республика масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре белән очрашты. Үз эшендә аеруча фидакарлык күрсәтүчеләргә Рөстәм Минниханов ТАССРның 100 еллыгы медальләре һәм республика президентының рәхмәт хатларын тапшырды. Бүләкләнүчеләр арасында Татарстан Дәүләт телерадио компаниясының директор урынбасары Диана Василова да бар. Ауыр минутларда иң мөһиме янәшәдә булу, бергә булу. Безнең йортыбыз бер Россия дип Татарстан Халыклары Ассамблеясы Советы Президиумы республиканың күп милләтле җәмәгатьчелегенә мөрәҗәгать белән чыкты. Без ил җитәкчелегенең Россия иминлеген, уртак йортыбызның иминлеген тәэмин итүгә юнәлдерелгән карарларын хуплыйбыз. Хәзер барыбызга да безнең ил лидеры һәм хөкүмәтебезгә теләктәшлек белдерергә кирәк. Безнең килеп туган вазгыятьтә төп бурычыбыз ватаныбыз һәм күп милләтле халкыбыз хакына эшләү, киләчәк буыннар өчен кирәкле шартлар тудыру, диелә Татарстан Халыклары Ассамблеясы Советы Президиумы мөрәҗәгатендә. Үзәк банк санкциялар шартларында гражданнарга һәм финанс оешмаларына ярдәм итүнең өстәмә чараларын кертте. Ил икътисадын ничек саклап калу турында сәяси партияләр вәкилләре белдерде. Хәзерге вакытта Украинада барган вакыйгалар илебез гражданнарын икътисадыбызны яклау өчен мәҗбүри ады. Без илнең икътисадын үзебезнең заказлар, товарлар белән тәэмин итү турында уйланырга тиеш. Һәр хәлдә моңа омтылырга кирәк дип белдерде Үсеш партиясе Бөтен Россия сәяси партиясенең Татарстан төбәк бүлеге аппараты Марат Бахараев. Татарстанның эрешмәкәрләре дә Донбасста һәм халыкны яклауда махсус хәрби операция үткәрү карарын хуплый. Мин ышанам, бар да җайланыр, шикләүләр кертелүе безнең мәнфәгатьне кайгыртып эшләми билгеле. Шуңа күрә безгә бердәмлек күрсәтергә, илебезгә ышанырга кирәк. Ил җитәкчелеге тарафыннан кабул ителгән карарларны да хупларга гына кирәк, дип белдерде эшмәкәр Динар Минәхмәтов. Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Булгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүенең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүген мөселман календары буенча Шәгъбан аеның 1нче көне. Дин әһелләре аны Коръән ае дип тә йөртә. Элекке заманда бу айда Коръәнне аеруча күп укый торган булганнар. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Шәгъбан минем аем, Рәҗәб ае Аллаһы Тәгаләнең ае, Рамазан исә өммәтемнең аедыр дигән. Ике мәшһүр зур улы ай арасында, ягъни Раҗаб айы, Аллаһ Тәгаләнең айы һәм Рамазан айы 12 ай арасында иң хәерле, иң мөбарәк ай арасында шулай мөбарәк булган, әмма дә ләкин югалып калган бер ай бар, ул Шәгъбан айы. Шушы айны Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган изгелекләр, игелекләр белән мул кылырга тырышыгыз дип пәйгамбәрбез куша. Һәм шуннан да Гайша набыз әйтә, Рамазан аеннан соң иң күп ураза тоткан ай ул шушы Шәгъбан айы була. Казанда 24 мартта Татарстан мәдрәсәләре һәм мөселман югары уку йортлары шәкертләре арасында татар теле, әдәбияты һәм татар халкы тарихы буенча республика күләм олимпиада үткәрелә. Әлеге бәйге Татарстан мөфтияте һәм Россия Ислам институты башлангычы һәм ярдәме белән уздырыла. Олимпиада милли үзаң формалаштыруга ярдәм итү, талантлы яшьләрне барлау, татар телен, әдәбиятын һәм татар халкы тарихын өйрәнүне пропагандалау, студентларны эзләнү, тикшеренү эшенә тартуны максат итеп Катнашырга теләүчеләр 20 мартка кадәр экранда күрсәтелгән адреска гариза җибәрергә тиеш.
Диния нәзарәте Татарстан имам мөхтәсибәтләре һәм казыйлары өчен белем күтәрү курсларын үткәрде. 2 көнлек дәресләр алу өчен республиканың барлык төбәкләреннән мөхтәсибәт һәм казиятләр башлыклары җыелды. Дәресләрне нәзарәтнең шәригать мәсьәләләре буенча бүлек җитәкчесе Казан шәһәре казые Булат хәзрәт Мөбәрәков һәм нәзарәтнең Гөләмәләр шурасы җаваплы сәркатибе ислам фәннәре докторы Рөстәм хәзрәт Нургалиев һәм башка белгечләр укытты. Имам мөхтәсибләре һәм казыйлары өчен оештырылган квалификация күтәрү курслары Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең пленум утырышы белән төгәлләнде. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсендә Кабан арты мәчете имам хатибы, ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсәнең җитәкчесе булып эшләгән Исхак хәзрәт Лутфуллинны искә алу мәрәсиме оештырылды. Узган гасырның 90нчы елларында дини күтәрелешнең башында торган, күпләгән дини биналарны кайтаруда һәм шәкертләр тәрбияләүдә катнашкан, фидакарлыгы белән аерылып торган Исхак хәзрәт Лутфуллинны искә алу чарасына аның белән күп еллар бергә эшләгән хәзрәтләр, аның шәкертләре, гаиләсе җыелды. Мәртәбәле кунаклар арасында Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин һәм Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев та булды. Искә алу чарасын мәдрәсәнең директоры Ильяс хәзрәт Җиһаншин алып барды. Мөфти Шәйх Рауил Гайнетдин Россия Федерациясе хөкүмәте рәисе урынбасары Идел буе Булгарстаны тарафыннан ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә әзерлек һәм аны уздыру буенча оештыру комитеты рәисе Марат Хөснуллин белән очрашты. Мәскәүнең тарихи мәчетен реконструкцияләүгә, таш салуга һәм Түбән Новгородтагы Ярминкә мәчетен торгызуга аерым игътибар бирү турында да сүз кузгалтылды. Берләшкән Гарәп әмирлекләренең Кызыл Ярмай хәйрия фонды вәкилләре Мөхәммәдия мәдрәсәсендә булды. Чит ил кунаклары Казанга Зәкят хәйрия фонды һәм Ярдәм фонды мохтаҗларын көндәлек кирәк-яраклар белән тәэмин итү өчен килде. Хәйриячеләр шулай ук Балтач районының Борбаш авылындагы малайлар пансионатына да сәфәр кылды. Изге китапларда язылганча, җомга көнендә дуга кабул булачак вакыт бар. Җомгаларыбыз мөбарәк, дугаларыбыз кабул булсын дип, бүгенге чыгарылышыбызны тәмамлыйбыз. Бүген туристларга да ярдәм итәләр. Рус туризмның кайнар линиясе эшли. Хәзерге вазгыять шартларына бәйле рәвештә Россиянең күп кенә кешеләренә ватанга әйләнеп кайтуда проблемалар барлыкка килде. Мексика, Доминиканнан гуманитар рейслар оештырылган. Башка илләрдән турыдан-туры яки транзит рейслары бар. Мәгълүматлар алу өчен телефон номерлары экранда күрсәтелгән. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфон җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү проектын дәвам итә. Сәйдәгә дә ярдәм кирәк. Сабыйга әле 1 яшьтә юк, тик ул каты авырый. Без нәни кызга бергәләп ярдәм итә алабыз. Хостахана палатасы диварлары артында икенче яшәеш барлыгын Сәйдә әлегә белми. Сабыйга бронх үпкә дисплазиясе диагнозы куелган. Авыр сулыш ала, теләсә нинди вирусны авыр формада үткәрә, тыны кысыла, ютәлли. В данный момент Хәзерге вакытта баланың организмы кислород ярдәменә мохтаҗ. Үпкәсе зарарланган, тиешенчә сулыш ала алмый. Махсус аппарат ярдәмендә баланың сулыш алуын җиңеләйтү мөмкинлеге бар. 9 ай ішінде медицина картасы язмалар белән тулган диярлек. Кыз сабыр, әнисе дә гел янында булышып тора. Кызының хәле яхшырачагына ышанычы зур. Надежду не теряем. Все будет хорошо, Алла бирсә. Без өметебезне өзмибез. Алла бирсә барысы да яхшы булыр. Бер кайчанда мондый хәл булыр дип уйламаган идем. Ярдәм сорап башкаларга мөрәҗәгать итәргә туры килде. Ярдәм итүләренә кызымның хәле яхшыруга ышанам. Дәвалау өчен сулыш алу җиһазлары, дарулар, дәвалау туклануы таләп ителә. Аның бәясе 890 мең сумнан артык. Әнисе Сәйдәне ялгызы тәрбияли, әти-әнисе дә пенсионерлар. Без гаиләгә сезнең белән бергә ярдәм итә алабыз. 55-42 номерына дети сүзен язып SMS җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ләлә Зайнуллина, Гүзәл Зайнакова, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Бүген Казан федераль университетында бездә укучы чит ил студентлары һәм чит илләрдә белем алучылар өчен кайнар линия эшли башлый. Илнең мәгариф министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, әгәр чит илләрдә белем алучы студентларның хокуклары бозылса, аларны Россиянең югары уку йортларына кабул итәргә әзерләр. Консультация алу өчен телефон номерлары экранда күрсәтелгән.
Яз җитте, кояш якты нурларын көннән-көн мулрак сибә. Җылы көннәр зоопарктагы җәнлекләрне дә тирән кышкы йокыдан уятты. Алар арасында Фомка кушаматлы аю да бар. Язга беренче адымнар. Кышын аю ябык читлектә татлы йокыга талган иде. Аңа берәү дә комачаулык итмәде. Хәзер читлекне ачып куйганнар. Аю кояшы карап назлана. Иң беренче эш итеп, аю кояшта ял итә, аркасындагы юнын ышкый. Быел вакытыннан бер кадәр иртәрәк уянган. Бу үз ирке, үз теләге. Фомка решила окончательно проснуться. Ул читлектә ятканда актив шакылдата башлады. Без озак читлектә тота алмадык. Акрынлап хәрәкәтләнүен күзәттек. Эчәсе килүендә сизенеп алдына кар куйдык. Фомка кушаматлы аюга хәзер 20 яшь. Олыгаеп бара инде. Шулай да Фомка яшенә карата бик актив, кәефе дә күтәренке. Аппетиты да бик шәп. Беренче вакытта аның рационында җиңел ризыклар, кишер, икмәк булачак. Ашказаны эшчәнлеген тиешенчә башлап җибәрү өчен күчеш вакыты кирәк. Тиздән Фомка рационына ит өстәлә. Фанис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Татарстан яңалыклары. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясының милли тапшырулары хезмәте быел тамашачыларга яңа иҗади проект тәкъдим итә. Тормышта һәркем үзенчә кызыклы. Шуны истә тотып, үзләренең гомерләрен милләтебезгә хезмәт итүгә багышланган шәхесләр белән якыннанрак танышып барга булдык. Әңгәмәләрне хезмәттәшебез журналист Эльза Газизова алып бара. Җомга иртәсенә әзерләнгән табынгалыкларыбыз шушылар иде. Берничә минуттан коллегаларым хәерле көн Татарстан тапшыруында яңа проект тәкъдим итә. Беренче кунак Татарстанның халык артисты Әсәр Шакиров. Без яңалыклар тапшыруын әзерләүчеләр сезнең белән сау булашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.